Сәлем дуслар, біз бүгін Леногорск районының Юғары Коран ауылына келдік. Берде Фәрит Нәбиуллин яши. Бүтін Татарстанға өзінің татар атлары белән данлыклы фермер. Һәм ул миңа кымыз ясау серләрен өйрәтәм диде. Шушындый кызу иссе июль көнендә салкын, яңа гына ясалган кымыздан да тәннерәк ичемлек бар микән? Тапшыруыбызны башлыйбыз. Менә без хәзер савым бүлегенә, савым фермасына килдек. Монда инде атлар, аларны менә көненә берничә тапкыр савалар, кымыз ясар өчен һәр вакыт яңа гына савылган сөт кирәк диделәр. Һәм без менә шушы хәзер системаны карап китәбез. Атларны ничек савалар, ничек кымыз ясыйлар. Һәм Фәрит абыйның хатыны Света апа битәйме? Көненә ничә тапкыр савасыз? Сөйләп китегез әле. Кымыз өчен аңламыйча свежий сөткә без бүген кирәк. Шулай бит. Көненә 2-3 мәртәбә савабыз инде. Безнең менә 24 савым аты бар. 24 һәр сауганда һәр ат 1 литр бирә. Кыйммәт тәҗри дәрәҗәсе дә югары, файдасы да бик күп. Сез беләсезме, сыер сөте ул ат сөте белән гел аерма. Тәме дә, майлыгы да гел айырмас. Хәзер мин дә ат менә ят кешенең кулын сизәчәкме? Менә мин савып карый аламмы бүген атларны? Савып карый аласыз. Нык кына тартмагыз. Алар безнең өйрәнгәннәр кеше кулына. Мин инде авыл кызы булсам да, сыерны бер 5 тапкыр савып караганым бар иде. Һәр вакыт кулны юып, бисмилла дип башларга кирәк. Мин шуннан башлыйм. Әле журналистикага укыганмын. Әлбәттә мин һәр вакыт шулай мышнап савам. Аның каравы 400 грамм бар әйме? 400 грамм сөтне үзем саудым. Рәхмәт бу атка. Хәзер мин аны әле сүзеп, авызда итеп караячакмын. Тирләп чыктым. Мунчадагы кебек. Алла ярдәм бирсен сыер савышларга. Сыер савышларга дигәнмен Фәрит абый тизәдә бу сыер түгел, бу ат, оннан да авыррак бияләрне сауган кешеләргә шуннан да Алла ярдәм бирсен. Минем өчен махсус менә сыер сөтен бия сыер сөте дигән бия сөтен бирделәр. Ишеп карага дип бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шуннан да әйтәм, кымыз дагын бик сирәк ишкәнем бар. Инде бия сөтен менә яңа сауган бия сөтен ишкәнем юк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Файдасы күп була диде Свет апа. Ишеп карыйбыз. Бик тәмле ниндидер напитокка охшаган хәйтәм. Менә мыжителгә охшаган, мыжител дигән эчемлекләр саталар кибет тәзрәк шуңа охшаган бик тәмле. Свет апа, менә сөйләп китегез әле, ни өчен кылыннары бияләрнең үзләренең янәшәсендә генә тора? Менә әллә ни еракта сез аларны алып китмәгәнсез, кушмагансыз да бергә? Без экспериментлар күп ясадык. Кылыннарны икенче фермага ябып, атларны монда алып кирип сөт бирмиләр. Нигә бирмиләр? Аптырадык. Анарысын инде менә шундый бәләкәй генә утар ясадык тагын, кылыннарны монда керттек. И атлар тигендә торалар, кылыннары монда кешниләр, бер-берсе белән сөйләшәләр, и сөт тә бирәләр. Ондан соң менә кашан савасыз, нинди сезонда сез савасыз? Ел әйләнәсе бирәме ат сөтне? Ел буена бирми. Ат ул ничек шундый акыллы ул. Менә без октябрьгә хәтлек савабыз. Анарысын туктыйбыз. Алар кылынга калалар. Кылынга калгач сөт бирмиләр. Бүтән витаминнарын кылыннарына җибәрәләр. Сава башлыйбыз кылыннагач, кылыннарына 2-3 ай булгач кына. Без хәзер кымыз ясау цехына килдек инде. Менә инде цех дип әйтсәң дә була, чөнки аны яңаны төзеп бетереп киләләр. Свет апа, сөйләп китегез әле, кымыз ясауның төп сере нәрсәдә, нәрсәләр кирәк аның өчен? Кымыз ясар өчен нәрсәләр кирәк? Ат сөте кирәк.
бие сүті керек, анарысын соуты керек, кіресің, и шу ней, и гәттіріп, ұйытасың, суғып отырасың. Элек шулай ясаганнар. Элек шулай ясаганнар инде. Менә үзегез уйлап карагыз, сәгать буена менә шуны күтәреп, сугып утырганнар инде, уйытканнар инде. Свет апа жылы сүттү һәм закваскада жылы булырга тиештүү, алар аны махсус инде суга салып жылытканнар. Ничә литр закваска бармы, аның микдары? Ну, беләсезме? Һәр бер кеше тәме үзенеке, һәр бер кешенең тәме үзенеке, әйме? Шуңа күрә инде без менә монда 18 литрга без инде менә 3 литр закваска салабыз. Biz hazır zakvaskalarını saldık. Birinci zakvaskını Ютазы районунан, анда инде Данлыклы кумыз ясау цехы бар. Шуннан алып кайттык ди. Хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Менә хәзер без моны уятабыз. Кемдер аны салкын килешчә. Ну салкын килешкәндә ул инде квас урынына. Ну, кымыз салкын килешчәсеңме син аны, жылы килешчәсеңме? Аның файдасы бик күп. Ярты стаканнан да әзрәк кымыз салдылар, һәм ул күбегенә була менә шушылай күтәрелә, һәм бүтән тәме дә күбегендә икән. Эшкелтем, минем монда кымыз эшкән юк. Юкмы? Эштемме? Безнең операторда Вот так работает практически военных полевых условиях. Ваше здоровье. Фәрит абыйны бөйлендең янәшәсеннән һәр вакыт кунаклар китми, монда кайчан карама, кайчан килмә, һәр вакыт кунаклар була, кешеләр килә, Леногорскидан, башка яклардан. Һәм менә бүген дәген бирегә үзенчәлекле кунак килгән, музыкант, туганы. Я играю на разных, в принципе, инструментах, даже на гармошке. Вот это дудук. Он занесен в книгу ЮНЕСКО как нематериальное наследие человечества. На нем много тысяч лет уже играло разные народы, тюркские народы. Играю на курае татарском, играю с детства вообще на гитаре. Мой брат научил меня. Я с 1 класса, в принципе, играю. И, в принципе, пою. Очень люблю петь. Это вот основное, чем я занимаюсь, музыки. Пишу музыку тоже татарскую и русскую, разную. Это очень важно, я считаю, потому что чем еще можно привлечь молодежь и занять? Если мы не дадим кусочки нашей истории, да, тогда это место займут история чужих народов тогда. И мы потеряем свое прошлое совсем тогда. Фәрит абыйга бүген шушындай истәлекле матур көндә шушындай зур бүләк тә бирделәр. Фәрит абый, киеп кара инде. Кимеші болмын. Біріншіден мен нық қана қолын қысасы келе. Альберт Туғанның шондай егетләрбіз болғанда, олар тұрмышқа менә қызығын уятып, шондай тілек уятып, яшәргә кирәген аңлау, айымы, яшәргә ул бик кирәк. Менә бит үз көче белән, үз башы белән шундай берләр җиткергәч. Менә шушындай милли матур, үзенчәлекле музыка тыңлап, кымыз ясап, кымыз ичеп, Алмакайдан дәртләнеп кайтып китәбез. Бик зур рәхмәт Фәрит Нәбиуллинга, аның эше, аның кунаклары һәр вакыт шундай күп булсын, эше һәр вакыт гөрләп торсын дигән теләктә калабыз. Мин Филүзә Хәмидуллина сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.